Армияда хезмәт иткәндә үз автоматымның номерын бер кайчанда онытмам дип уйлый идем. Миндә АК-74М иде. Автомат маркасы миңа нигәдер әкә сүзен хәтерләтте. Көнчыгыш халыкларында шул исәптән татарларда да сөйләшкәндә әкә сүзен өстәү кешене хөрмәтләүне аңлата. Ассаламу алейкум. Исәнме, тамашачы әкә? Бүген безнең бик тә кызык тема. Татарлар һәм кораллар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Сүзне җәядән башлыйм. Русча ул лук була. Минем уемча, лук сүзе татарның ук сүзеннән алынган. Ук, лук. Ата торган лукны һич тә репшиты суган белән чагыштырып булмый. Җәядән ату балалар өчен генә кызыклы түгел. Олылар да соң җиккә җитеп киерелгән җәянең сызгырып ұшып китәргә әзер укның тылсымлы көчен тойгандай булалар. Ук төбәлгән урынга барып җитсә, алар да сабыйлардай сөенәләр. Минем сезгә күрсәтердәй коралым бар. Киноларда бик каты реклама ясала торган самурай кылычы. Ул катана. Беләсезме? Легендага тиң самурай кылычы элек-электән татар технологиясы буенча коела икән. Шуңа да японнар аны татар дип атаганнар да. Бу технологияны японнар саклаганнар, ә безнең татарда онытылган. Корыштан корал кою үзенчәлекләренә әлегә тукталып тормыйбыз. Моны бит куллана да белергә кирәк. Кызык. Бүгенге көндә аңа өйрәнеп буламы икән? Теләсәң, буладыр. Түбән Камада күптәннән тарихи модельләр ясау буенча Черный единорог клубы эшли. Ул клубка бик күп түбән камаллар йөргән. Әйдәгез әле анда нәрсә белән шөгыльләнүләрен карыйк. Безнең туризм һәм экскурсия станциясендә 3 елдан артык кылыч сугышы уен түгәрәге алып барыла. Аз вакыт үтүгә карамастан, халыкара дәрәҗәсен билгеләделәр. Балалар сугыш коралларының төрлелеген, сугыш техникасын өйрәнәләр. Минем монда малайым Нурсултан. Туризм һөнәр
һөнәренә өйрәнергә җыри. Ну, егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип әйтәләр. Шуңа күрә малайлар нинди генә яңа һөнәргә өйрәнсәләр дә бик файдалы дип уйлыймын. Тем более, хәзерге заманада балалар телефонга тотынып, көне буе уздырып, бөтен вакытларын үткәреп утыргыйча, шундый төрле һөнәрләргә өйрәнүләре бигрәк тә файдалы. Бүгінгі күндә Черный единорог клубының мақсаты тарихи патриотик тәрбия бирү, туристлык туган як эшчәнлеген популярлаштыру һәм kids һәм балалар өчен тарихи фехтованиены үстерү. Шулай ук халыкны физик культурага тарту аша сәламәт яшәү рәвешенә ияләндерү. Бурычы рух һәм ихтыяр көче, чыдамлылык, түземлелек, ир-егет ныклыгы. Ватаныбызга намус белән хезмәт итәргә хәзерлек һәм дисциплина тәрбияләү. Салкын корал тарихи мирас. Бүген исә корал дигәндә күз алдына утлы корал тотыла. Бу уңайдан игътибарыгызны дөньядагы иң яхшы автоматны уйлап тапкан Калашниковка юнәлтәсем килә. Күрше республиканы булгач, аны якташ дип тә әйтеп буладыр. Утлы коралдан ату үзенчәлекләр буенча безгә бер якташыбыз сөйләр. 1977 елдан Лимаев заданиесі буенча тирне төзи башладылар. 80 елда бу тир сарайга кирде. Мин 80 елда килдем монда эшләргә. Беренче дип әйтсәм ялган булыр. Миңа кадәр бер кеше эшләгән иде. Ну, төзелеш белән заниматься итте, ул китте, мин килдем, эшләдем. Ул вакытта безнең самый основной нәрсә ГТО. Көне буе аталары бер елга 100 мең патрон расход чыгадыр. Иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр туктамыйча, абитка туктамыйча нитмичә атадыр. Ну, шул ук вакытта группа җыеп спортсменнар хәзерли башлады, балалар занимация итә башладылар. Сез белгәнчә 90 елда безнең ил таралды. Ул вакытта тирне яңадан яптылар. Ну, спорт бетте дип әйтергә була. Менә яңадан хәзер Таиф бу тирне капитальный ремонт ясап, керттеләр эксплуатациягә. И менә хәзер үзегез карарсыз, хәзер бу тирнең состояниесе нинди. Bizning shaharda андый тир юк. Юк эми? Yok. Может даже республикада булмаска. Бу атурыны булып чутлана дип әйтгәндә, бу интерактивный зал. Ана дигәндә түшәмнән төшеп торган нәрсәдә проектор стоит, проектор белән сүрәт бирелә. Хәзер шулай. Шул сүрәттәге атасын, анда движущийся, анда кошлар очарга может. Ничего себе. Башлап җибәрүче Николай Васильевич Лимаевлар булды. Монда Сахапов, Ворожейкин, главный инженер үз вакытында, и хәзерге вакытта минем белү буенча Сафинда килеп атып киткәнне бар дип әйтергә кирәк. Үз вакытында Бусыгин генеральный директор чагында ул килеп атадыр. Эх, атырыйм тагын нушка барырга кирәк. Мин әйтү буенча ул мәйтәм абит вакытында килегез атарга. Ул абит вакытында килеп аткалап киттедер. Менә ул именно разгрузка эмоциональный. Мылтыкны бурма. Бер кайда да бирә. Үзең әйт. Дай дип. Дай.
Корал кешеләргә өстәмә көч бирә. Корал кеше тормышында мөһим урын алып тора. Кулында корал тотып караган кеше аның үзенә тәэсир итүен бик яхшы белә. Бәлки шуңадыр да кешеләрдә ул аларның сабый чакларыннан ук коралга охшатып ясалган уенчык яхшымы ул әллә начармы, аны бары тик белгеч кенә әйтә ала. Ир-ат инстинкт ягыннан аучы. Шуңа күрә малайлар корал белән уйнаулары гадәти эш дип билгеләнә. Ул төрле яктан кирәкле эш дип уйлыйм. Беренчедән, балаларда патриотик хисләр тәрбияләү. Икенчедән, балаларда җаваплылык тудыра. Өченчедән, кылыч сугыш уеннары сугыш дип уйламыйча, безнең буыннардан килгән гореф-гадәтләрне, тарихи һәм мәдәни мирасыбызны саклау. دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Әгәр Аллаһ Тәгаләнең залим кешеләрне гадел кешеләр белән бастырып, мәзлумнарны яклавы булмаса иде, әлбәттә, монахларның сумгалары, насараларның ширкәүләре, яһүдләрнең гыйбадәт йортлары ва мөселманнарның Аллаһының исеме күп зикр ителә торган мәчетләре җимерелер иде. Аллаһ ризалыгы өчен ислам диненә нинди юл белән булса да ярдәм итүчегә, әлбәттә, Аллаһ ул кешегә ярдәм бирер. Аллаһ куәт иясе ва һәр эштә җиңүче. Без бүген сезнең белән корал турында сөйләштек. Һәм әлбәттә, кулларны дугага күтәреп, Аллаһдан баш ишебездәге күкләрнең аяз булуын, хәзерге вакытта армиядә хезмәт итүчеләрнең туган өйләренә исән-сау әйләнеп кайтуларын сорыйбыз. Бүгенгә шулар иде, хөрмәтле тамашачы әкә. Киләсе тапшыруларга кадәр сау булыгыз. Ассаламу алейкум.